Менә Алтын Урданың таркалуына келгенде, 15 ғасырның әйтик бірінші өліші менә бу процесс дәвам итә. Алтын Урдада төрле көчләр барлыкка килә. Туктамыш хан һәм аның уллары үтерелгәннән соң, аның тарафдарлары берничә менә төркемгә бүленә. Шул ук вакытта аның каршы тарафында булганнар да берничә төркемгә бүленә. Һәм берничә менә төп шундый көчләр барлыкка килә. Ике генә көч түгел, берничәгә әйләнәләр. Аларның башында тора һәм Жучи нәселеннән булганнар, һәм менә Идегәй нәселе үзенчә көчле дәвам итә, Жучи булмаганнардан. Һәм проблема тагын нәрсәдә була, менә Тимур җимерә Алтын Урданың шәһәрләрен. Максат итеп куя моны үзенә, чөнки көнчыгыштан үткән алып сату юлын көчләндерергә теләп, Алтын Урда территориясендәге менә бу трансконтиненталь юлны бетерер өчен ул шәһәрләрне җимерә беренче очракта. Һәм менә баш кала сарай көчсез хәлгә җимерелә, аны яңадан ул әле яши, әмма көчсез хәлгә килгәч, менә берләштерә торган үзәк тә югала. Ул вакытта менә бу проблемалар күз алдына китерсәк инде, ханнар килә, берничә хан барлыкка килә. Хәтта бәхәсләшү бара, менә ничек бу ханнар үзләрен тоткан. Менә бу ситуацияны карый алабыз, менә төрле территорияда ханнар барлыкка килә. Әйтик, көнчыгышта ханнар, көнбатышта, Крымда үзендә ханнар утыра башлый. Әмма шул ук вакытта тахт-тәли дигән, тахт инде тронный владение, престольное владение дип әйтәбез. Андый төшенчә барлыкка килә. Ягъни менә мин Крымда ханмын, но сарайның ханы бар, ул зуррак хан. Я да Каган төшенчәсе белән, менә анда икесендә дә хан итеп кулланалар. Менә шундый төшенчә белән яшәп киләләр. Бар бер хан, иң көчле хан. Менә мин бу территорияда хан, мин Шейбани ханы, мин Сулкулда хан, мин Крымда хан фәлән. Менә шулай яшәп киләләр. Әмма бер хан төшенчәсе бар. Менә соңгы бөтен Алтын Урданың бер ханы дип әйткәндә, ул Улы Мөхәммәд хан. Ул инде беләбез безнең Казан ханлыгын корган кеше. Менә Улы Мөхәммәд хан Улы Мөхәммәд ханга каршы Кече Мөхәммәд дигән чыга, һәм ул аны җиңә, Крымнан Түбән Иделдән һәм Крымнан китәргә мәҗбүр кала Улы Мөхәммәд. Ул әлбәттә килә Урта Идел буйларына. Әмма ул әйтми бит, мин дәүләт корам дип. Яңа монда дәүләт корам, Алтын Урда белән бетте. Ул үзен Алтын Урда ханымын дип саный, әмма менә шәһәрне тахт елен югалткан бер хан. Шулай ук шундый төшенчәдә була аның улы Махмуд хан. Һәм Ибрахим ханны да китереп, менә бөтенесе алар үзләрен Алтын Урда ханнары дип атаганнар. Рус чыганнакларында да аларны Казан ханы димәгәннәр, Казан вилаяты ханы димәгәннәр. Татар ханы дигәннәр, татарский император, татарский царь менә Европалар белән дә карасак, ягъни алар үзләрен Алтын Урда ханнары дип иклан иткәннәр. Әмма менә бу ситуация әлбәттә вакыт алга бара. Бу территорияда инде алар утырдылар, шәһәрләрен кордылар, баш каласы бар. Крымда үз нәселе утырды, Астраханьда, менә һәр җирдә бу ханнар әкрен-әкрен генә дәвам итә. Тахт-тәли дигән төшенчә 15 гасырның соңында бетә инде. Һәм ул теге бер виртуаль рәвештә генә кала. Улуг Урда дигән рәвештә генә кала. Менә кем Улуг Урда? Татар ханнарында әгәр дә карасак, менә көнчыгыш өлеше Алтын Урданың. Шейбанилар анда Алтын Урда өчен көрәшеп карыйлар. Абулхайыр, соңына Мөхәммәд Шейбани барып чыкмый, соңыннан алар анда менә Себердә бер ике ханлык корыла. Шейбанилар бер өлеше китә Урта Азиягә, Чагатай улысын куласына төшереп, анда билгәнебезчә Урта Азиядагы үзбәк дәүләте корыла. Менә алардан качып киткән үзаллы булган казаклар. Алар Чагатай улысында магулларны берләштереп яңа бер дәүләт барлыкка килә. Менә көн үзәк өлешендә, көнбатыш өлешендә, нәкъ Алтын Урданың үзәк җирләрендә инде бу әкрен генә трансформация шулай барлыкка килә, тахт-тәли төшенчәсе бетә башлый. Һәм бу дәүләтләр әкрен генә тамыр җибәреп, алар беләләр бер-берсен тугандаш халык, менә дәүләтләр утрак булып китәләр. Әмма шул ук вакытта карасак та, Казан ханлыгы җимерелгәнчә кадәрле бер ханлык дип үзен атамый. Казан вилаяты. Менә без хәзер минем төшенчәм буенча менә Улуг Урда барлыкка килә. Алтын Урданың калган ди Әхмәт хан заманында аны Крымлылар җимергәннән соң үзләрен Улуг Урда дип атыйлар.
Менә Крымның әгәр дә карасак, Крым ханлыгы дип чыганаклар да алай түгел. Үзләрен бер вакытта Крым ханнары дип атаганнар. Улуг Урда һәм Дәшти Кыпчак ханлыгы. Ягъни алар төп хан, Тахтәлинең менә дәвамы алар. Крым ханнары өстен торалар барсыннан да. Алардан түбәнрәк буларак Казан ханнары, вилаят. Үзләрен вилаят дип атаганнар. Менә вилаяты Казан. Бар һәм Сибирдәге Шейбанилар, Тура вилаяты, Төмән вилаяты, соңыннан Сибир вилаяты. Менә алар йорт дигәндә төшенчәдә бар да, но вилаят күбрәк. Һәм бераз түбәнрәк тора, анысы йорт. Йорт дип атыйбыз инде. Әлбәттә Казан йорт дигән төшенчәдә булган. Менә бер структурадан караганда йорт. Ул Мангорт йорты, Ногай дәүләтен итеп була, Астрахань йорты һәм Касым Мещерский йорт дип әйтелә менә. Менә бу теге иерархик система 16-нчы гасырның соңына кадәр дип әйтегәндә дәвам иткән. Ягъни Тахтәли дигән төшенчә. Шуңа күрә без әйтә алабыз, менә Алтын Урда ул поздний Алтын Урда дип, соңгы Алтын Урда дип тә аны ул терминда бар. Ягъни татар ханлыклары аерылдылар да бөтен нәрсәне оныттык та юк. Менә әгәр дә династия ягыннан карасак, һәр дәүләттә бер-берсеннән килеп хан утыра алган. Әлбәттә, моның үрнәкләрен һәр җирдә китереп мөмкин түгел, чөнки мәсәлән әйтик, Крымда һәр вакыт Герей династиясе дәвам иткән. Ә менә Касимда, әйтик, Казанда, бәлки бераз Сибирдә китереп була. Менә монда тулысынча үрнәген китерә алабыз. Әйтик, Казанны әгәр дә карасак, классик менә бер үрнәк. Монда булган әлбәттә Улы Мөхәммәд нәселе. Соңыннан Улы Урданыкі Касым аша килгән Шаккали нәселенеке һәм Гирейләрдә утырганнар. Соңында Ядайыр хан да Хаҗи Тархан ханыннан. Һәм Сибирдән дә Мамук мәсәлән килеп утырган. Ягъни бөтен татар ханлыкларыннан династияларда Казанда килеп утырганнар. Һәм аларның хакы да булган әлбәттә монарга. Касимда инде мәсәлән анда дәвам итеп була, Казах ханлыгыннан да Ураз Мөхәммәд мәсәлән анда хан итеп куйганнар. Әлбәттә анда рус дәүләте куя. Ә менә куя алганнар, чөнки хакы бар. Аның природный право дип әйтелә менә. Аның андый хакы бар. Шуңа күрә татар ханлыклары менә 15-нче гасырда таралып бетә. Аннан соң үз нигезендә алар аерым дәүләтләр итеп карап була. Әмма аны бер-берсеннән аерым карау дөрес түгел, чөнки дәүләт төшенчәсе һәм халык ягыннан, һәм династия ягыннан, һәм икътисад ягыннан ул бер дөнья, төрки-татар дөньясы итеп карыйбыз инде без аны. Шуңа күрә менә аерылу, трансформация, период распада дип аны шулайга карап була.